Мәйдан журналында кызыклы проект башлап җибәрдек. Яңа проект, ул Авыл шагыйре дип атала. Менә татар халкы бит инде ул э, шигъри сүзгә бик оста, элек-электән шигырьләр язганнар бит инде, бәетләр чыгарганнар. Һәрбер авылда шагыйрь яши. Ул теге үзенең шагыйрь икәнлеген белмичә генә үз үзе өчен үзе шигырь язып кына, кайсы берсе инде социаль челтәрләргә куя. Менә шундый кешеләрне берләштереп, аларны үзебезнең мәйдан, әдәби мәйдан тирәсендә туплар өчен без Авыл шагыйре дигән проект башлап җибәрдек. Аның менә беренче туры җиңүчеләрен сайлап алып инде, аннан соң икенче турына э, эш бирелгән иде, җыр тексты язу. Әлбәттә, җыр тексты язу ул шигырь язудан бик аерыла торган эш. Әйе, Асия апа аны яхшы белә. Без уйлаштык, уйлаштык та, бу инде җыр тексты, җыр язу мәсьәләсенә килеп терәлгәч, үзебезнең Яр Чаллыда яшәп иҗат итүче легендар шәхесләребез Вәсим абый Әхмәтшин, Асия апа Әхмәтшинага мөрәҗәгать итәргә булдык. Ярдәм сорап, әйе. Тере легендаларыбыз бит инде сез безнең. Һәм э, бу катнашучылар өчен дә сезнең сүз ул бик олы сүз, сезнең э, бәя Нәкъ менә сез бәя бирү, ул безнең өчен дә, алар өчен дә бик олы дәрәҗә. Э, рәхмәт менә шул безгә э, гозеребезне кире какмыйча, риза булып, олы башыгызны кече итеп, бу текстлар белән эшләп, безне шушылай кунак итүегез өчен. Без, без хәзер инде шушы текстларга тукталасы килә менә Васыя апа. Э, барыбер дә менә нәрсәгә игътибар итәсе, ул нәкъ менә җыр өчен шигырь язганда, җыр тексты язганда сезнең киңәшләрне ишетәсе. Без инде Вәсим белән бергә теге иҗат төркеме кебек. Шигырьләрне Вәсимгә мин табып бирәм. Вәсим инде э, аңлатам, менә шушы сүзне бер кеше дә әйтмәгән. Менә Роберт Миңнуллинның Өзгәләнде яшь сандугач дигән җырын язганда, Өзгәләнде яшь сандугач, әл, тик син аны ишетмәдең, әллә инде ишитмәдең, әллә инде тыңламадың, әллә инде аңламадың. Ә соңгы куплеттан, куплетында инде Өзгәләнде яшь сандугач, хәзер үзең юксын инде, юксынсаң да, юк, соң инде. Ул сандугач юк шул инде. Менә шушы Рәдиф Гатауллинның Бер хат дигән җырын Зәйнәб бик матур итеп җырлый инде аның соңгы бер хатың бар синең миңа язган бер сорау бар шушы хатыңда кайчандыр бик сөйгән дидем дигән идең оныт оныттыңмы сөюең бар әй сөюең хакында ә соңгы соңгы строчкалар әге Кайчандыр бик сөйдем дияр идем, сөймәсәм мин сине һаман да. Менә шулай шундый бер җөмлә була, ул җыр языр, яз миңа диеп тора үзе. Менә безнең әни шулай ук гел шигырьләр язадыр инде. Сөйлим дисәм, онытамын, язам дисәм, яза алмыйм. Була шундый моментлар, язмыйча да кала алмыйм. Менә ул җыр, аннан соң ул әйткән, шигырь язу җиңел түгел, ярып чыга йөрәкне. Менә йөрәкне ярып чыкканы, яза алмыйча да кала алмыйм дигәне ул шигырь була, яки ул, яки ул җыр була. Ә гел әнәйне сагынам, авылны сагынам. Сандугачым булып. Әйе, сандугачым булсын. Мин сине яратам, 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 нык яратам дип. Шундый мин сине телимен, мин син миңа кирәк дип, һаман да нык кирәк. Менә Моны сине тели йөрәк, Әйе, сине кирәк. Син миңа кирәк, сине тели йөрәк. Ничектер кайчагында әзрәк оятсызрак та сүзләр җырлап җибәрәләр инде безнең хәзер русча сүзләрне күп кыстыралар. Аранжировкаларда э, бөтен дөньяга даны таралган җырлардан өзекләр кыстыралар. Әгәр дә җырчылар ул турыда белеп, Музыкантлар ул турыда хәбәрдар булсалар, алар алай итмәс иде. Чөнки ул чит илнең музыкантлары судка биргәндә бөтен Татарстанны түләсе була. Алар әздән генә купмыйлар, алар бик кыйбатка судка бирергә мөмкиннәр, әгәр дә синең музыкаңнан бер өлешне алып кертсәләр. Бер җыр белән, бер куплет белән икенче куплет арасында. Без шуңа да кайчагында, эх, шушыны да белмиләр микән, ярамый бит моны тыгарга дип утырабыз инде. Менә Сезнең бу проект бик яхшы проект дип. Чөнки авылларда әллә нинди шагыйрьләр яшеренеп ята. Күбесе аның бик нык э, ни инде оялчан булалар, әйме? Алар инде әле ничек инде давай син миңа да кайчагында бар әле син шунда э, Малаховка җырларга диләр инде, әйме. Ә авыл кешеләре бәлки гәҗиткә бирергә дә, берәр җиргә язырга да оялып яталардыр, әйме. Чын шагыйрьләр әле монда бу проект башлангач та инде сез аның беренче мәртәбә генә түгел бит инде, ул кабат-кабат булачак дип уйлыйм, әйме. Алла бирсә. Алла бирсә, ел саен булыр инде ул. Әле әллә кемнәр үзенең талантларын сезнең журналлар битендә, гәҗитләр битендә чыгарырлар дип уйлыйбыз. Менә бик күп шигырьләрне укырга туры килде. Миңа безгә әйткәннәр иде, сез укыгыз да инде бер өч урын билгеләргә кирәк була. Беренче, икенче, өченче. Кат-кат укыйм да берничек тә өч белән генә тукталып булмый. Һаман да алты кешенең шигырен билгеләп үтәсе килде. Әйме. Менә Татарстан турында, әйме? Татарстан якты йолдыз. Татарстан турында җырлар күп, искиткеч. Менә тырышлыгы бабалардан, ныклыгы ак барыстан. Ил күгендә йолдызларның яктысы Татарстан. Ярый. Ә аның кушымтасы үзе җырга килешеп тора. Елгалары, күлләре лә, бакчалары, кырлары, Йөрәкләргә дәрман бирә халкының шат җырлары. Яки икенче куплеттагы кушымта, Сызылып аткан таңнары ла, саф һавасы, исләре, Җанга сихәт, ләззәт бирә күңелле шат кичләре. Менә ярсу шашкын язлары ла, гөл-чәчәкле җәйләре, Кышкы салкында җылыта мәтрүшкәле чәйләре. Менә шулай Гәрәбәдәй көзләре лә, уңдырышлы җирләре, Әнкәй кулларыннан йомшак искән назлы җилләре. Мин боларны укыганда җылый-җылый укыдым инде, дөресен әйткәндә. Менә дигән, моның гаебен табып булмый. Миңа бик ошады үземә. Вәсим әйтә дә Татарстан турында җырлар бик күп бит инде дип. Ә моның бит кушымтасы җырга миңа җыр яз диеп тора кушымтасы. Менә шулай. Аннары музыка язган вакытта шигырьләргә. Әйе. Менә шушы шигырьне укыгач син гел а, и, менә гел ачык авызларга бетә торган шигырь белән эшләве җайлырак. Әйе. Юл дип, он дип өзеп куймый торган. Әйе. Юлы, юлы менә җилләре лә әл. Менә бит урысларда да бардым, кайттым дигәнгә җыр язу читенрәк, чөнки ул тартык авызларга бетә. Бардым күргә салдым чиләк. Әйе, менә. Салдым корбан. Менә шул, менә ни өчен бүгенгә чаклы урысларның не слышны саду даже шорохи и. Әйе. И шулай итеп китә бөтен менә шушындый ачык авазлар. Куплет эчендәге басымнар, беренче куплетта ничек булса, икенче куплетта да басымнар җыр өчен шулай булырга тиеш. Һәм ул анасы Мин бардым, диләр. Мин бардым, мин бардым, мин бардым димиләр. Көйгә салганда, әйе, әйе, басым дөрес төшәргә тиеш. Менә анысы композиторлар да инде. Сүзе ахырына менә татар телендә дигәндә, татар телендә дип әйтмибез, татар телендә дибез. Җырда да шулай булырга тиеш. Татар телендә басым соңгы иҗеккә төшә. Әйе, күбесенчә, әйе. Менә сүздә бит инде, әйеме? Мин шуңа әйтәм, әгәр дә җырчылар җырлыйлар, Алар аны уйлап та бирми, бу сүздә ни басым кайда икән дип, көе шулай язылган була аның, композитор аңа игътибар итми. О, андый мин, андый җырларны мин аксак җырлар дим. Димәк, композиторның да әле телне белүе һәм филологик белеме булуы Әйе, менә бер кыз, Сыемлавы. бер кыз гел көйләр язып җибәрә дә инде миңа. Мин аңа әйттем, син башта җырларыңны язганчы, басымны куеп чык. Һәм көй язганда көчле басым Сүздә кайсы төштә төшәргә тиеш, көйдә дә шулай төшәргә тиеш басым. Ә, менә шулай. Асия, Асия. Яши, яши аңлыйсың инде аны. Әйе. Ил, әле шуны санап утырдым. 54 ел элек мин дә язганмын икән бит. Шигырен дә, музыкасын да. Әйе. Русчасынмы? 70 елда, әйе. Әйе. Помнишь ли, как вместе мы встречали утро, дип. Танцыда аны бик хәтәр җырлыйлар иде. Ансы түгел әле. Әле Әлмәт музыка музыка училищесын бетергәндә Прощай, мой Альметьевск, прощай, АМУ. АМУ инде ул Альметьевское музыкальное училище. Әйе, шуннан башлана. Ул дип сузыла бит. Но Но урысча булды минем беренче җырым. Миңа өйләнмәгән булсаң, һаман русча көй язып ятыр идең. Асия, молодец. Эй, Аллага шөкер, Асия Шуны үзем үземне үзем мактамасам, кем мине мактар дияме? Менә онытырмын димә, китәрмен дә онытырмын димә. Кача алмас күңел хисләрең, менә монда инде төрлечә нитә. Исләреңә төшәр әле тәүге язлар, ак күлмәкле шомырт исләре. Китәрмен дә онытырмын димә. Оныттырмам сиңа үземне, Күңел түрләренә бикләп куям, Яратам бит дигән сүзеңне. Менә бу күңел түрләренә бикләп куям, яратам бит дигән сүзеңне дигән шушындый сүзләр без бит инде, мин инде бик күп укый торган кеше, нәкъ шушындый сүзләр очраганы юк. Күңел түрләренә бикләп куям, яратамын дигән сүзеңне. Әйе. Яңалык. Әйе, оныттырмам. Әйе, китәр инде. Әйе, аның әле матур сүзләр. Көзләрендә татлы җиләк булып, учларыңа синең эрермен. Шушы матур хисле назга төреп, төшләреңә килеп керермен, дигән. Әйе. Бу кемнеке? Хәзер Сәрия Мирзаянова. Әллә бит Алмаз Мирзаяновның сеңлесе икән. Шундый матур шигырьләре, матур дип эчтәлекле, эчтәлекле шигырьләр дип әйтергә кирәк инде. Матур, матур китап укыйсыңмы? Кино матур булдымы? Спектакль матур булдымы дип Мамадышта сөйләшәләр. Мин әйтәм, матур кыз гына була. Я кызык, я эчтәлекле шундый. Әйе. Онытырмын димә, ялгышып та, эзләребез җирдә югалмас, синең эзләр минем янәшәмдә, башка сукмакларга юл алмас. Менә шушындый бер шигырь. Сагыш елгасы. Мин укыдым әле. Сагыш елгасы. Монысын шикләнеп, дөрес микән, юк микән, безнең авыл килене түгел микән дим мин аны. Сагыш елгасына салып, чайкадың дулкыннарда, Елый-елый сагышланам, югалдың соң кайларда? Кайда ул дип сорадым мин узгынчы шаян җилдән. Алар көлеп җавап бирде, Кем белгән дә, кем күргән. Сагыш елгасыннан алым, алып эчтем сагышлы суын. Беләсездер, кайда ул дип сорадым сузып кулым. Җавап бирде шаян дулкын, кагып комлы ярларга, Табарсың, бәлки, табарсың. Дәртле, матур язларда җыласы килә. Сугыш, сагыш елгасына киләм, җаным әрнегән чакта. Ни дә булса сөйләгез, дим, бары тик аның хакта. Тик дулкыннар эндәшмиләр, нигә тынып калганнар? Язмышларың шулдыр, диеп, ком өстенә язганнар. Менә, искиткеч. Менә бу язмышларың шулдыр, диеп, ком өстенә язганнар. Менә бу, бу җөмлә Шул хәтле хөрмәткә лаек дип әйтәм мин моны. Һәм аның ахырдан булуы. Әйе, ничә мәртәбә укыдым, һәрберсендә елыйм. Мин җыламагыз инде. Мин шундый. Әйе, мин шундый җылак инде. Сезне көләч итеп кенә күрәсе килә. Юк, мин шигырь укыганда да җылыйм мин. Әйтәм бит, бер доярка 16 кило сөт сатып, сөт савып ала дип статья укыганда да җылый торган идем. Мин шундый хисле кеше. Вот булды туган. Менә болар өчесен карадык бит инде, әйме. Тагын Унтырмы димә булды, Сагыш елгасы булды, Татарстан булды. Хәзер мәңгелек каршында икәүбез дигән соңгы куплетта монда әйбәт урын бар. Зәңгәр су күк йөзен тибрәтеп, энҗеләр кар булып түгелде. Ак парча күлмәген кигәндәй, бар җиһан аклыкка күмелде. Җемелдәп кар яткан сукмактан иңгә-иң барачак ярым син. Буранлы юллардан аралап, җилләрдән ышыклар парым син. Менә азакы куплетында ак карга уелган эзләрдән ярату һәм сөю бөркелә. Мәңгелек каршында икәүбез, син генә, мин генә, без генә. Менә ничек, менә шушы соңгы, соңгы юлы ничек Әйтелмәгән сүз дип уйлыйм инде мин. Оныткандыр димә, онытмадым, искә алмый димә, исемдә. Ә, назлап мине кочагыңа алдың, җылы җәйнең айлы кичендә. Яшьлегемнең якты йолдызы син, уйларыма аклык сибүче, син булгансың узган еллар аша, мин сагынам сине диюче. Гомер язындагы тәүге сөю, хыяллардан үргән юлыбыз. Кайда туктап калды, Тик яшьлектән сузган килеш калды кулыбыз. Оныткандыр димә, онытмадым, искә алмый димә, исемдә. Бер күрермен дигән өметем дә әле һаман кала көчендә. Бусы түгел. Мин ялгыш әйттем сезгә. Оныт... Әй, менә бунысын Бу, менә бу шигырьне мин иң беренче алганмын икән. Китәрмен дә онытырмын димә. Кача алмас күңел хисләрең, хисләрең. И менә монда бер Безнең шикелле олы кешеләргә багышланган инде бу. Соңгы сөю. Сине күрсәм, никтер каушый башлыйм. Һәм уемда гел син нигәдер. Бәлки әле безнең йөрәкләр дә берсен-берсе сагынып тибәдер. Эй, бу, эй, бу хисләр, нигә шаярасыз? Шушы яшьтә сөю мөмкинме? Көзен чәчәк аткан алмагачтай, язмыш үзе Әл, язмыш үзе әллә сыныймы? Мин ялгызым, караңгы көз тышта, Кайчан инде сызылып таң атыр? Моңсу күңелемне күптән күреп, Зөһрә йолдыз бәлки юатыр? Җүләр яшьлек, дияр идем инде, Чигәләрдә чәчләр агарган. Үзем кердем гомер көзләремә, Ә йөрәктә сөю яңарган. Ә, Картаямыни йөрәк? Дип, Әлфия Авзалова җырлыйдыр бит. Менә. Алтмышта да, җитмештә дә кеше гашыйк булырга мөмкин диеп. Хәзер безнең 27 текст бирелгән идеме? 27 текст. Менә типик хаталар нинди? Әйе. Киңәшләр дип әйтик. Киңәшләр. Менә куплет белән куплетның Менә бер тугызга сигез яки тугызга җиде икән, икенче куплет үлчәмнәр шулай булырга тиеш. Иҗек саннары. Э, иҗек саннары. Аннан соң э, хәрефләрдәге, сүзләрдәге басымнар чама белән дөрес булырга тиеш. Менә шигырьнең була күктән төшкәне, Менә язмыйча да кала алмыйм дигән шикелле. Була теге шигырь язам әле дип утырып язганы. Теге бармактан суырып чыгарган шигырьләр дип атыйм инде мин аларны, әйме? Теге рифмоплет сүз уйнатучы, сүз уйнатучы кебекләре генә дә була. Ә инде менә Үзәккә үтә торганы. Укыгач та, менә менә укыгач та күз яшьләре килеп чыга икән инде, бу шигырь дип уйлыйм инде мин аны. Так просто э, син үлдең, мин шуңа җылап утырам әле дип язып булмый бит инде. Мин үзем шагыйрә түгел. Э, яшь чагында язгалаган идем инде, ул, ул менә шул теге кирәк булганга. Асия апа, Агитбригадага гына. Әдәбияттан бик хәбәрдар кеше. Әйе. Безнең журналны нәсеннән җебенә тиклем укып бара торган кеше. Әйе, мәйдан. Бөтенесендә инде күпме Бик кирәк. күп шагыйрьләр белән аралашкан кеше, аларда монда бик күп Безнең бу билгеле язучылар безнең бу бар. өйләрдә Рөстәм Мингалим, Илдар Юзиев, Рәдиф Гатауллин, Роберт Миннуллин, э, Айдар Хәлим инде, Гәрәй Рәхим инде. В общем, әллә кемнәр инде. Газинур юк, кем әле үлде. Мамадыш районыннан Җәлилче. Шаһинур. Шаһи Шаһинур, Шаһинур, Шаһин, Шаһинурлар инде. Өчен бик күп кешеләр бездә булды инде. Без монда төннәр буе шигырь укып, мин шунда җырлап, Күңел ачып, шуңа бит инде Илдар Юзиев теге, каян килә моңнар, Минзәләдән, Мамадыштан, Сарман, кай яктан, сез икән ул безне һәм халыкны җырлап йоклаткан һәм уяткан дип шигырь язып куйган Илдар Юзиев киткәч конверт белән шигырьләр җибәрәдер язып. Мин Илдар Юз Илдар Юзиевны бик яратадыр инде. Төннәр буе сөйләшеп утырадыр аның белән. Илдар Юзиев шигырьләре җырлап тора торган җырга. Әйе, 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 әйе. Укырга була. Гашыклар тавы. Остаз буларак. Гашыклар тавы. Спектакль 30 елдан артык. Кеше биегрәк булган саен гади була дип. Биегрәк, укымышлырак булган саен кеше гади була. Ә кемдер бер шигырь яза да, үзен әллә кем, мин дә бит шагыйрь дип йөри. Йөри. Мин шагыйрь түгел. Мин, мин гел шагыйрь түгел. Минем абыем да язадыр инде. Әни дә гомер буе язды. Ана әнинең шигырьләрен сез кергәндә как раз шуларны укып җылап утырадыр инде. Бик зур рәхмәт сезгә. Вәсим белән талашмадык әле. Бөтен дөньяга тарат әйдә. Кем ышана инде безнең кочада. Менә шулай шөкердәшеп, җыр-моңда, шигърияттә бергә бик озак еллар яшәргә язсын.